Хайрлы көн Татарстан, хайрлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 23 гыйнвар сишәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга файдалы көн дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф теләп калабыз һәм җылырак киенегез. Иртән термометрлар 20 градус салкын күрсәтте Казанда. Иртәгәне алып берничә градуска җылырак булачак анысы, барыбер дә үзегезне саклагыз. Бүгенге көн тарихка берничә үзенчәлекле вакыйга белән кирип калган. Шулар турында алдагы минутта кыскача карап китербез. Ел сайын 23 гыйнварда халыкара почерк яки кулдан язу көне билгеләп үтелә. Ул безгә кулдан язылган текстларның уникальлеге, почеркның кабатланмавы турында искә төшерү максаты белән гамәлгә куелган. 1895 елның 23 гыйнварында Антарктида җиренә беренче булып Норвегиянең Антарктик көймә капитаны һәм пассажирлары аяк баса. Яңа материкта экипаж әгъзалары күзәткән мөгъҗизаларның берсе поляр балкыш була. Бүген бөтен дөнья бәлеш көне билгеләп үтелә. Бәйрәм үзенең халыкара статусына карамастан пирогларны буар җирдә дә пешерәләр һәм яраталар бит, рәсми түгел. Бәйрәмнең барлыкка килүе исә ул максат итеп милли ризыкларны әзерләү гореф-гадәтләрен саклап калуны күздә тота. Үлемсез шагыйрь, кайнар йөрәкле солдат. Шагыйрь фронтовик Фатих Кәримнең тууына 115 ел тулды. Республикабызның милли музее язучылар һәм җәмәгатьчелек катнашында шагыйрьне искә алу чаралары узды. 1941 елның декабрендә Фатих Кәрим шушы йорттан Бөек Ватан сугышына китә. Әйләнеп кайтмас өчен китә. Сугыш бетүгә санаулы көннәр калганда гына язучының гомере өзелә. Bütün soğuşunu okopta hem blindajlarda ütkərgən şagir birden bir Fatih Kerim gine. Onda yazıcılar yok. Hatta ikinci bütün dünya soğuşu vaktinde da her vakit okopta ütkərgən yazıcı çit illerde de yok. Okoplarda, blindajlarda soğuşup, əli sapyor bulup, şundi hizmette bulup da 150 şiir yazar, 9 poema yazar, 2 повесть yazar, 1 piyes yazar. Dünya edebiyatında bunday kuruluş yok. Fatih Kerim җирләнгән Багратионск шәһәрендә дә булдым. Һәм мин шуңа игътибар иттем. Багратионский халкының ул рус милләтеннән булган кешеләрме, татарлармы, украиннармы, кем генә булмасын, алар Фатих Кәримне беләләр, Фатих Кәримне яраталар. Һәм заманында Фатих Кәримнең мемориаль кабер ташларын эшләтү өчен хәтта Багратионский халкы һәркем үзеннән өлеш кертә. Аның иҗаты узган гасырның иң мөһим 17нче елгы революциядан алып Ватан сугышы елларының тарихи вакыйгаларын сыйдырган. Сталинның канлы репрессия тегермәненә эләгеп, нахакка гаепләнеп 4 ел буе төрмә сөргеннәрдә коточкыч газаплар чиксә дә, Фатих Кәрим ватанына үпкә сакламый. Бөек Ватан сугышы башлангач та ил азатлыгы өчен көрәшергә җибәрүләрен сорап хатлар яза. Иҗатында өметле киләчәккә ышанып, кешеләргә, илгә, батырлыкка мәдхия җырлый. Тормыш иптәше Кадрия, кызлары Ада белән Ләйләгә карата мәхәббәтен яшерми куен дәфтәрләрендәге юлларга сала. Аларны мин менә тәрҗемә итеп, укып, бөтенесен үзем күргәнем, үзем тотканым бар, аралашканым бар. Фатих Кәримнең күп кенә Куен дәфтәрләре бит инде язучылар өчен күп нәрсәне сөйли торган әйбер. Куен дәфтәрләре безнең фондларда саклана. Һәм аның шундый почерк белән язылган, ул вакытта бит инде гарәп имласы булган. Анныда да әйбәт белгән ул һәм кириллицага күчерелгән шундый матур почерк белән язылган. Бер кайчанда ул менә кинәт итеп, үпкә саклап язган шигырьләрен күрмәдем мин. Сизим иң гаҗәпләндергән. Үзенең кызларына, Ада апага, Ләйлә апага шуның хәтле нечкә нәфис хисләр саклап, Кадрия ханымны шул хәтле сагынып,
сагышлы хатлары менә бөтенесе барысы да мине тетрәндерде шул. Фатих Кәримнең туган көне халкыбыз, әдәбиятыбыз өчен горурланып сөйләрлек зур бәйрәм дип башлады чыгышын Фуат Галимуллин. Чарада яшь буын вәкилләре, укучыларның катнашуы аны аеруча шатландырды. Бақшасында госпиталь, карнизлары, шелтәрле, Фазыл бір қызға хат яза. Хаты барып жетәрме? Хатының соңғы юлларын ул жырлар белән тутыра. Без дә берсен жырлап үтик, жырлары ла ни тора. Ал кадим түшләреңә, гөл кадим түшләреңә, бал-бал булып, гөлләргә кунып, керәсең түшләремә. Милли музей фондларында шагыйрьнең 300-гә якын музей берәмлеге саклана. Иң кадерләре булып, әлбәттә, аның көндәлекләре тора. Ул 17 көндәлек безгә 1947 елда Ләйлә Фатих тарафыннан тапшырыла. Шулар арасында менә аның 30-40 елларда бу репрессиялар чорына багышланган безнең бүлектә урын алган костюмы урын ала биредә. Экспозициядә тагын бер урында аның инде уникаль экспонатлардан сакланган әйберләрнең арасыннан берсе ул аның шинели. Фатих Кәримнең иҗаты бүген дә үзенең кыйммәтлеген югалтмый. Яшьләргә патриотик тәрбия бирү турында сүз алып барганда, нәкъ менә кайнар йөрәкле шагыйрь кебек иҗатчыларга таянырга кирәктер. Искә алу чарасына килгән һәм чыгыш ясаган һәрберсенең күңел түрендә Фатих Кәримнең иҗатына зуррак игътибар бирелеп, шигырьләр күбрәк яңгырасын иде дигән теләк калды кебек. Фатих Кәримнең иҗатын тикшерәсе дә тикшерәсе. Сакланасы да сакланасы. Аның һәр туган көнен, һәр елны зур юбилей үткәргән кебек итеп, үткәргә өйрәнергә кирәк безгә. Бөекләрен бөек итәргә өйрәнгән халыклар, милләтләр генә бөек була ала. Шунды яқты, шунды нурлы, бөтен дөнья ак кына. Ап-ак була белә шулай, безнең туган як кына. Роберт Миңнуллин. Без туры эфирда эшлибез, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Күренекле прозаик, драматург, публицист һәм җәмәгать эшлеклесе Гаяз Исхакыйның шактый гына гомере эмиграциядә үтсә дә, татар халкының язмышы өчен борчылып яши. Мәгърифәтле, зыялы татар милләте турында хыяллана ул. Язучы әсәрләре бүгенге көндә дә театр сәхнәләреннән төшми. 90-нчы сезонында Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры тамашачыларны сөендереп, Гаяз Исхакый әсәр буенча куелган Жанбаевич спектакль премьерасын әзерли. Булачак спектакль турында без театр артисты Альбина Гашигулина белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Альбина Туташ, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Гаяз Исхакый Жанбаевич әсәрендә француз классигы Жан-Батист Мольерның алымнарын кулланып, гаилә турында фикерләр алыша, җәмәгатьчелек турында, ришвәтчелек күп кенә темалар күтәрә. Ә менә бүгенге көн белән никадәр аваздаш икән менә бу Жанбаевич әсәре? Бүгенге көндә дә бик актуаль әсәр. Чөнки хәзер кеше бит инде акча күбрәк булган саен ул үзен өскә күтәрә. Шуңа күрә татар халкында шундый бер әйтем бар. Юрганыңа карап, аягыңны суз дигән. Шушы Жанбаевич әсәрендә дә Жанбаевич үзенең гореф-гадәтләреннән, нәселеннән баш тартып, ул инде мөселман исеменнән дә баш тарта, ул үзенә Жанбаевич дип исем бирә. Аның чын исеме Шакирҗан Миңлебаевич була. Ә менә нәрсә булып беткәсен, мин инде премьерага чакырам һәм премьерада күрәчәксез. Әйе, кайсы көннәрне була бу? 31 гыйнвар һәм 1 февраль көннәрендә кичке сәгать 18:30-да безнең премьер булачак. Һәм инде тагын бер анда модага ияр баруында шулай Гаяз Исхакый күз аллы бит инде. Һәм менә үзегез ничек уйлыйсыз, модага ияргә кирәкме, юкмы? Шәхсән минем үземә килгәндә мин алай модага иярмим. Миңа ничек җайлы, мин шундый киемнәр кияргә яратам.
Һәм инде үзегезнең рольләрегез турында да әйтеп китсәгез иде. Минем белүемчә, артистлар берничә роль башкаралар бу Әйе, спектакльдә. һәрбер артистта берничә роль башкара. Мин үземә килгәндә 3 роль башкарачакмын. Беренче ролем Осрау, ул инде Жанбаевичның Осрау кызын уйныйм. Икенче ролема килгәндә Мамзель Мари, ул музыкант, җырчы. Һәм инде өченче ролема килгәндә ул гади бер тегүче кызы. Артистларга килгәндә ул инде Резда Саляхова уйный, Татарстанның атказанган артисты Ильфак Хафизов, Эдуард Никитин, Әдилә Хасанова, Насретдинов Илмаз, Салават Хабибуллин, Фатхрахманов Ойдар булачак. Безнең инде милләтебезнең киләчәге Жанбаевич рухын кемгә тапшырдылар? Татарстанның атказанган артисты Зөлфәт Закиров, әле ул минем остазым да. Сез анарда училищеда белем алгансыз. Әйе. Жанбаевич үзе тамашачыларны театрга, премьерга чакырып кала. Бездә видеосы да бар. Әйдәгез карап китик әле шуны бергәләп. Мин господин Жанбаевич, тарихыбызның кояшы, милләтебезнең ае, киләчәгебезнең йолдызы. Кыскасы, Тинчурин театрына рәхим итегез. Ясаганнар, шулай бит? Чакыруны барысына чакырып калалар. Әйе. Спектакльнең режиссеры инде яшь кеше Илнур Гарифуллин, шулай булса да ул инде танылып өлгерде. Менә беренче театр буенча һәм тагын бер спектакль буенча без аны беләбез. Һәм аның менә мондый сүзләре бар. Яшь иҗатчылар татар мәдәниятенә яңа сулыш өргә тырышабыз без дип әйтә. Һәм тамашачыга ничектер заманча спектакльләр тәкъдим итә. Аны барысы аңлап та бетермиләр буга инде. Тәнкыйть сүзләр дә күп яңгырый. Бу спектакльне Жанбаевичны ничегрәк күз аллый һәм ничегрәк тамашачыларга тәкъдим итә? Классик буламы бу? Классик юк, классик булмый. Бу да яңаша, заманча була. Аның беренче пәрдәсе шулай классик рәвештә башланып китсә, инде икенче пәрдәләре аның заманча куела. Сәхнәдә декорациялар баштан алар ятып торачак инде, һәм без үзебез аларны күтәреп стеналарны куячакбыз, һәм стеналарда төрле картиналар эленеп торачак. Сезгә менә мондый жанрда, менә бүгенге заманча менә бу спектакльләрдә эшләү кызыгракмы? Яисә инде классикны менә тамашачы күбрәк классикка тартыла бит? Беләсезме, хәзер тамашачыны күбрәк хәзерге заманга да өйрәтергә кирәк. Гел классика әсәрләрне генә уйнарга кирәкми дип саныйм, яңа хәзер заманчаны да уйнарга кирәк. Үзегез өчен моны эксперимент дип кабул итәсезме? Юк. Эксперимент көтеп калабыз тамашачыларны. Инде менә 25 февраль көнне тагын бер бик кенә тәмле, кызыклы күчтәнәч әзерлиләр сезнең театрда. Ул да булса артистлар катнашындагы концерт. Һәм бу инде миңа калса, Синең хакта дип атала концертыбыз. Ул да инде 18:30-да башлана. Без инде тере тавышка, оркестрга кушылып, матур җырлар башкарачакбыз. Миндә җиләк җыйганда авыр әсәр, шуны әйтергә кирәк. Исемләнгән җырны башкарачакмын. Классик әсәрләр шулай ук, аннары популяр җырлар классикадан алып, бүгенге көнгә кадәр җырлана торган җырларны башкарачакбыз. Ильяс Камал җитәкчелегендәге оркестрга кушылып җырлаячакбыз. Тамашачыларны шулай көтеп калабыз. Һәм әле бу соңгысында түгел, февральдә тагын бер күчтәнәч әзерлисез. 21 февраль, 22 февраль һәм 23 февраль көннәрендә рэп, флешка һәм мәхәббәт дигән Илгиз Зәйниевнең әсәрен куячакбыз. Режиссеры үзебезнең баш режиссерыбыз Туфан Рифович Имамуддинов куячак. Яңа ел башланып кына китте, никадәр шундый күңелле күчтәнәчләр әзерлисез тамашачыларга. Театр өчен 90-нчы сезон, Альбина. Сезнең өчен ничәнче сезон? Үземнең 4-нче сезонымны тәмамлыйм. 4-нче сезон. Эшегез дәвамлы булсын. Иҗатыгызда уңышлар телибез. Тугры тамашачылар, спектакльләр белән концертлар зур уңыш белән уссыннар инде. Һәм инде заллар гел тулып торсыннар. Шундый теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезгә. Татар халкының танылган улы композитор һәм җәмәгать эшлеклесе Нәҗип Җиһановка 113 ел тулды. Шушы көннәрдә республикабызның милли музеенда Татар академия музыкасына нигез салучы композиторга багышлап Нәҗип Җиһанов галактикасы исемле махсус күргәзмә ачылды. Музей фатирында әсәрләре яңгырады. Нәҗип агага без Казанда консерватория булдыру белән рәхмәтлебез. 8 опера, 3 балет, 17 симфония, җырлар авторы Нәҗип Гаяз улы Җиһанов Казан дәүләт консерваториясының беренче ректоры да була.
Тапшырубызны телевидение фондында сакланган Нәҗип Җиһанов әсәре белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.